достарым, тәмле булсын банкетлар залына рәхим итегез. Безнең шулай бик зур машинага стоянкаларыбыз бар. Шундый табигать кышагында матур итеп никахлар һәм инде туйлар, хәләл туйларны үткәрәбез. Безнең ресторан, банкетлар залы 2 этажда, беренче этажда инде безнең беренче катында кунакларны каршы алу була. Менә бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әйдәгез әле, керегез, түрдән үтегез. Менә монда инде безнең шулай кунакларны каршы алалар. Матур итеп безнең аркаларыбыз бар, менә тәмле булсын дип язылып куелган. Һәм инде безнең бу залда дискотека кебек әйбер була, бийләр, җырлыйлар, выездной регистрациялар без монда ясыйбыз. Һәм инде безнең чәй истәләребез бар. Чәй истәләре менә ял вакытында шундый төшеп, матур итеп чәйләр эчәләр, сөйләшеп, аралашып утыралар. Самавырларыбыз кайнап утыра, менә шулай бик матур. Инде икенче катта бүген безнең никах мәҗлесе, Рамил хәзрәт менә бик матур итеп тәхәссили. Әйдәгез, аны да инде карап төшереп алыгыз әле әзрәк. Әгәр дә төзәлгән, мин үзем дә шушы әйберләрне булган булсагыз, сез бу биш әйберләрне бер дә булдыра алмыйсыз. Әгәр дә бүген сезнең күңелле икән, это не наша заслуга. Аллаһ Тәгалә пока безне борчымый дигән. Шуңа күрә менә беренчесе Дилүс һәм Илдина арагызда Аллаһ булсын. Игездә дин булсын, Коръән булсын, дуа булсын. Ят түгел ул. Сезнең менә яшь вак мин күп никахлар укыйм, 20 ел никах укыйм. Никах укыган вакытта пока яшьләрнең баш аны турында эшләми. 8 елдан соң мин әйтәләр, хәзрәт, син никах укыган вакыттагы вәгазьне бераз прокрутил бы в голове. Совсем по-другому бы было. Шуңа мин җәмәгать буш сүз, даже китап сүзлегенә дә эшләп утырмыйм. Мин тормыштан чыгып сөйлим, бик зур теге булмаса да тормыш тәҗрибә, но все равно күпне күргән, күп ишеткән бар. Икенчесе Дилүс, Илвина, Аллаһтан икенче урында ул сезнең әтиәннәрегез.